Зифа Кадырова. Синсіз келген язлар. Аның Газинурның телефонын текшіре тұрған ғадаты жоқ еді. Қызықсынғаны да болмады диярлік. Әлбәттә, гүнахсыз түгел иде Газинура. Тик Фираяны күбрәк иренең саулыгы борчыды. Шул ширле йөрәк белән кайда да булса йөридер дип башына да китермәде. Һәр хәлдә соңгы елларда. Хатын исәнгәрәп бер урында утыра бирде. Миен бер уй бураулады. Ничек? Ни хакына? Ни дә булса эшләргә дә, яшәргә дә теләге калмады. Исерек кеше кебек чайкалды. Гүя һавада очты. Исән чакта да гөнаһлары булды. 1-2 ел элек бакчалары бар чагында күрше марҗага яләшеп алды. Телефон шылтырадымы, чыга да югала иде. Аннан ләх булып чыгып егыла. Фирая ничәмә тапкырлар сүгеп тә, ипләп тә туктатмакчы булды. Ник йөрисең? Ник кирәк дигәч? Самогон эчәбез. Ул ирләр кебек эчә. Миңа аның белән эчү күңелле, диде. Шуннан кутылыр өчен шушы авылга киттеләр дисәң дә ялган булмас. Инде тынычланды дигән иде. Фирая гомумән өйдә тавыш яратмый. Ул алардан хәтта көнләшмәде дә. Ишкән кешегә эчүдән башка нәрсә кирәкми. Аның үзенең эше дә булды. Ашарына өстәл тулы ризыгы булды. Алар кебек көмешкә ичеп, каткан ипи иснәп утырмады. Аллаһыга шөкер, җимертеп эшләде, авыз тутырып ашады. Иренең бар гөнаһларын кичереп, гаиләсен сакларга тырышты. Монсы кем икән соң? Яшьтер, чибәрдер. Тагын Мәҗит янына чыкты. Әйт, ул аны ярата идеме? Ул яшьме? Юкла инде. Әллә үлгән биткән кешене көнләшәсеңме? Былтыр хәтерлисеңме? Берәү шалтыратып тавыш чыкты. Шул бит инде. Ул чакта Газинурның телефоны өстәлдә калган иде. Фирая аш пешереп йөргәндә телефон шалтырый башлады. Бик озак шалтырагач алды. Бер хатын-кыз тавышы яңгырады. Бик тиз шылтырат миңа, дип әмер бирде. Фирая аптырап карап турды да яшел төймәгә кире басты. Сезгә кем кирәк? Диде. Телефонны шарт ташладылар. Фирая Газинур янына чыкты. Бу кем? Кемнең хакы бар сиңа әмер бирергә? Газинур бик озак эндәшми мунча янында кайнашты. Берәгәйлегенә җавап бирә алмады. Тирләп пешеп чыкты. Ул шул чакта иренә: "Яратасың икән, чыгып кит тә тор. Балалар үсеп бәлик булганнар. Мин сине көчләп тотасым килми. Яратканың белән яшә", диде дә башка сөйләшмәде. 3нче көнгә аларны кызлары килештерде. Балалар хакына тагын күнәргә туры килде. Газинур акрын гына янына килеп: "Анасы, Фирая матурым, миңа синнән башка беркем кирәкми. Син бит мине фәрештәм", дип кочаклап елады. Тагын ышанды. Тагын кичерде. Теге хәлгә башка әйләнеп кайтмады да, исенә дә төшермәде. Авылга күчтеләр дә тыныч кына яши башладылар. Мәҗит буларны сөйләмәсә, ул иренең якты истәлеген саклап, тик матур якларын гына искә алып сагынып яшәр иде. Тик хәзер нишләргә соң? Фирая беренче тапкыр көнләшү газабын гына кичермәде. Ирен кичерә алмасының аңлады. Күзеннән йокы качты. Ятса да турса да бер сорау. Нишләдең син? Нишләдең? Йөрәк өнсез күкләргә кычкырды. Ни өчен булай эшләдең? Җавап килмәде. Тик сорау да йөрәктән китмәде.